أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Hazret olarak bik köp sıraулар килә менә шушы дин турында. Һәм инде кайбер сорауларга чыннан да җавап биреп булмый, югалып та каласың. Әгәр дә дин турында сорасалар, мөселманнар турында сорасалар, гел динебезне, мөселманнарны яхшы, матур итеп күрсәтәсе килә. Мәсәлән, әгәр дә ике мөселман кешесе кычкырыша икән, яки ике мөселман дәүләте сугыша икән, мәсәлән, яки бер мөселман дәүләте авырлык кичергәндә, яки бер мөселман кешесе авырлык кичергәндә, башка мөселманнар аңа булышмасалар, менә шушы әйберләрне күргәннән соң кеше инде сорау бирә, нишләп шулай булды? Нишләп алар бер-берсенә булышмыйлар? Нишләп ике мөселман дәүләте бергә тавышланып, менә шулай сугышып яталар ди. Үзебезнең арада да булган хәлләр. Мәсәлән, татарлар, башкортлар мөнәсәбәте. Ике мөселман халык бит инде, төрки халык, бик якын халык. Ләкин һамман да татар да, башкорт та яки аларның уртасына керә торган башка бер кулларда ничектер низах чыгарырга тырышалар. Кыргызстанда булган хәл үзбәкләр белән кыргызлар бер-берсен суеп үтереп яттылар Ош өлкәсендә. Хәзер менә Казакъстанда булган хәл. Үзбәкстан белән Таҗикстан бик күп еллар тавышка килеп, бер-берсе арасында чикләрне ябып, озак кына тавышланып яттылар. Әле бу безнең шушы СНГ халыклар арасында дип әйтик. Гарәпләр турында әйткәндә юк. Менә бу низах, бу тавыш каян килеп чыга икән? Ислам дине һәм дин гомумән буларны дуслаштыра алмый микән? Бәлки динебездә буларны дуслаштырырлык көч юктыр бәлки. Менә шундый сораулар килә. Әлбәттә бу сорауга җавап бирәсе килә, мөселманнарның гаибе юк, монда башка кешеләр гаипле дип әйтәсе килә. Кытыртучылар дип. Ләкин күпме генә кытыртучы булса да, кытыручы бит мөселман үзе кытыра. Хәтта мәсәлән менә шушы мәчет эчендә дә ике мөселман кешесе бер-берсен күрә алмаска мөмкин. Ике хәзрәт бер-берсен күрә алмаска мөмкин. Калганы турында әйткән дә юк. Бер заман булды, хәтта бер хәзрәт икенче хәзрәтне яманлап, телевидениедан авыр сүзләр, начар гаипләр иткәннәр булды. Каян килеп чыга икән бу әйберләр? Моның сәбәбе төрле, мөхтәрәм кардәшләр. Беренче сәбәбе Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, мөселманнарны Аллаһы Тәгалә үзара фитнә белән сынаячак ди. Мөселманнар һәм ислам дине бик көчле. Читтән килгән кеш динне дә, мөселман кешесен дә бетерә алмаячак. Ислам дине бетсә, үз эченнән бетә. Мөселман кешесенә зыян килсә, башка мөселманнан зыян киләчәк. Менә шушы фитнә белән сыный безне Аллаһы Тәгалә. Ягъни бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямнең әйткән сүзе, димәк, бу хәлләр булырга мөмкин киләчәктә дә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям үзе вафат булганнан соң ук мөселманнар үзара тавышка килделәр. Хәтта сугыш булды мөселманнар арасында. Шул сугышлар арасында аркасында үтерелде Госман радиллаһу анһу, Гали радиллаһу анһу, Хәсән, Хусейн радиллаһу анһум. Алар үтерелделәр. Ягъни бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямнең кияүләре, туганнары, ыныклары шул дәрәҗәгә барып җитте. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям безгә әйтеп калдырган фитнә. Ләкин шул ук вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте, әгәр бер мөселман кешесе икенче мөселман кешесенә кылыч күтәрсә, тегесе дә үзен яклыйм дип кылыч күтәрсә, икесе дә тәмухта диде. Ни өчен дип сорагачтан, аның бит берсе һөҗүм итә, икенчесе үзен якларга тырыша дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, алар икесе дә бер-берсен үтерергә теләделәр ди. Ягъни үзен яклап кылыч күтәргән кеше дә, ул да бит үтерергә теләде үзенең кардәшен. Шуңа күрә ул да тәмухта ди. Бүгенге көндә Аллаһка шөкер кылыч күтәрмибез. Без үзара мәсәлән Татарстанда мәчеттә, ләкин күтәрәбез сүз. Сүз кылычтан үткенрәк. Кылыч бер сукканда сине үтермәсә, сүз бер әйткәндә үтерергә мөмкин. Кылычның ярасы төзәлергә мөмкин атна 10 көн. Сүзнең ярасы гомер буе төзәлмәскә мөмкин.
һәм аның шушы ярасы, аннан калган эс сине гомер буе гына борчырга мөмкин. Менә шуның эчендә, әлбәттә, үзара булган шушы низахларны без шушы хәдис белән дәресләргә тигезләргә тырышырга тиешбез. Икенче сәбәбе, ни өчен низахлар килеп чыга? Дин беренче урыннан икенче урынга күчә. Беренче урынга чыга амбиция, көнләшү, көндәшлек, чыга милләтчелек беренче урынга. Һәм әлбәттә, монда дин икенче урынга карала, куела. Мәсәлән, шул ук ингуш белән Чечня халкы арасында булган низах. Икесе дә бит мөселманнар. Ләкин милләтчелек беренче урынга куела. Һәм шуның аркасында араларында тавыш бер-берсенә начар сүз әйтү китә. Чөнки бу халык яхшырак, бу халык начаррак ди. Әгәрчә бер халык икенче халыктан истин түгел ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Бары тик дин, гамәл белән, изге эш белән генә башка кеше икенче кешедән күтәрелергә мөмкин ди. Көнчелек дигән нәрсә менә безнең татарларга бик хас әйбер. Хәзерге вакытта берсендә дөрестерме юктырмы Сталинга сорау биргәннәр. Нишләп менә сезнең син шуның кадәр фәлән миллион кешеләрне халак иттең, үтердең, гулакка җибәрдең, сырдың дигәч, ул әйткән, ярар ди. Мин ди хөкем чыгаручы ди, мин сөрүче ди. Ләкин бит бер-берсенә яла ягучы алар үзләре ди, халык ди. Әлеге дә баягы татар авылыннан шулай бит кемнедер сөргәннәр. Аны урыс килеп тыңлаган ул кешенең нәрсә әйткәнен, яки берәр нәрсә урлаганын күргәнме? Аны бит күршесе күргән. Шул ук татар кешесе, шул ук мөселман кешесе күргән аны. Барып җиткезгән, кемгәдер эш кирәк булган, ул үз чиратында аны эш итеп ясаган, кагазгә төшергән, искәрәк җибәргән. Шулай итеп, көнчелек аркасында менә шушы мөселманнар арасында килеп чыга тагын бер низах. Дин беренче урында булмаса, демәк ул дин синең чын дин түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында кавымнар, кабиләләр, ансарлар, мухаҗирлар, ансарлар үзләре бүленгән була, Аус һәм Хазраҗ дигән кабиләләргә. Алар да үзара сугышалар. Алар да бер-берсен яратмыйлар. Алар да гомергә үзара менә шушылай көндәшлек белән бер-берсен узам дип ярышып яшиләр. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям килеп әйткәч, сез бит мөселманнар бер кавым дигәч, бер халык булырга тиеш дигәч, елый-елый кычаклашып алар дуслашалар. Менә безгә дә шулай мөселманнар дип бергә кавышу, бергә дуслашу җитеп бетми. Өченче мәсьәлә булырга мөмкин дини низах. Мәсәлән, дини фикерләр туры килеп бетми. Мәсәлән, берсе әйтә, мин шундый фикердә торам ди. Берсе әйтә, мин шундый фикердә торам ди. Ислам дине бик киң. Ислам динендә 3, 4, 5, 10 фикердә булырга мөмкин бер мәсьәләгә карата. Ләкин ул ислам диненнән чыгып китми икән, димәк син аның фикерен ихтирам ит, кабул ит, каршы килмә. Менә шул гына. Моны хәл итәргә бик җиңел. Ул да бит ислам динендәге фикер. Христиан диненнән алмаган, яһуд диненнән алмаган. Бер диндә икән фикер, димәк син аңа каршы килмә. Әлхәмдүлилләһ, без бит мөселман булып калабыз. Бер якка карап намаз укыйбыз дип, менә шулай үзара дуслашырга була. Мөхтәрәм кардәшләр, инде соңгы сәбәбе булырга мөмкин, ул гомумән күрә алмау кешене. Моның сәбәбе нәрсәдә? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, әле җир йөзенә җаннарны китергәнче үк Аллаһы Тәгалә шушы җаннарны үзара очраштырган икән. Кайбер җаннар дуслашкан икән менә шунда очрашкан вакытта. Кайбер җаннар бер-берсен күрә алмаганнар, дуслаша алмаганнар икән. Менә бу җир йөзенә килгәннән соң да дуслашкан җаннар бер-берсен табып, туган булалар, дус булалар. Менә бер-берсен күрә алмаган җаннар, алар инде бу дөньяда да дошман булалар һәм бер нинди сәбәпсез аңлатып булмыйча аралашасылары килми аларның. Сәбәп булмаса да. Бу очракта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, берәр кеше сезгә ошамаса, яратмасагыз, сөйләшмәгез аның белән, аралашмагыз. Ягъни уртак эш алып бармагыз. Ассаламу алейкум ва алейкумуссалам. Ләкин начарлык ташләмәгез бер-берегезгә. Менә шулай итеп без бу мәсьәләләрне хәл итә алабыз. Шуның өчен дә Аллаһ Тәгалә мөселман кардәшләргә, бер Аллаһка табынучыларга, бер сафка басып намаз укучыларга, үзләрен мөселман дип әйтүчеләргә бердәм тату булып, үзләренең ички яктагы ниндидер фитнәләрен, вәсвәсәләрен читкә куеп,
татулашып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Чөнки татулыкта, бердәмлектә бәхет һәм көч, тынычлык. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.